Смотря на мир с любовью, здорово жить. Здравствуйте, дорогие друзья, дорогие зрители! Я очень рада вас приветствовать в нашей студии. Дорогие друзья, жить здорово – это программа про жизнь и про здоровье. Как я здорово сказала, правда? Дорогие друзья, сегодня наша тема прозвучит про обрезание. Есть в зале желающие? Вот я так и знала, что все татары молодцы, у всех обрезаны концы. Ну, дорогие друзья, раз нет добровольцев, я хочу сюда, в нашу студию, пригласить, дорогие друзья, потрясающего, просто замечательного человека, народного артиста Татарстана, дорогие друзья, встречайте, пожалуйста, Салавата Фатхутдинова. Аплодисменты! Өздереп бер карадык да яндырдык йөрәгемне. Өздереп бер карадык да яндырдык йөрәгемне. Хәзер белмим кайда басып ни эшләп йөргәнемне. Хәзер белмим кайда басып ни эшләп йөргәнемне. Эй! Мин әйтәм, бар икән күрәселәр, рәхәттә үләселәр. Шушы да килер көннәр дә бар икән. Ярар, сәламәтлек дигәндә туктарга ярамый. Так что, здорово, малыш! Здравствуйте, здравствуйте, Салават! Әйе. Как вы потрясающе поете! Әйе. Вы знаете, недаром говорят, что ваши песни лечебные. Конечно. Но, к сожалению, Салават, я вас совсем не понимаю. Вы не могли бы мне их перевести? Пере, пере, перевести. Юк, бу планда юк бит, малыш, нишлисең син? Алла. Хәзер. А безнең җырын бар җагы аңлатып буламыни? Это, малыш, понимаешь? Вот, вот, короче, вот, аны безнең җырны аңларга кирәк түгел. Аны тоярга кирәк. Ул үзе аңлатып, вот, вот сама поймешь. Вот, вот, смотри, слушай, вот, вот, говорит, Өздереп бер карадык да яндырдык йөрәгемне. Вот, понял? Если честно, Салават, я вас совсем не понимаю. Вы не могли бы мне поподробнее объяснить? Валла. Малыш, вот бу бу егет гашыйк булган. Да? Вот, вот, она вот караган, говорит, өзде, ә. Хәзер өздереп бер карадың да яндырдың йөр. Говорит, оторвал, один посмотрел. Яндырдың и ожег мое сердце. Ди. Аңладыңмы? Гашыйк булган. Ул егет нишләргә белми, хәзер белмим, кайда басып, ни эшләп йөргәнемне дип. Вот, вот этот мужик потерялся и говорит, вот сейчас, хәзер белмим, кайда басып, ни эш... А, говорит, сейчас не знаю, где стою, и не знаю, что делаю. Диде. Алла, вот, Алла, ерып чыктык бит тәки. Понял? Говорит, сейчас не знаю, где стою, и не знаю, что делаю. Аңла инде, мать твою, а күпме аңлатырга була сиңа? Өч сәгать аңлатам, Уфада ярты гомер үтте. Бу вообще планда юк. Да, Салават, Судя по вашей песне, вам совсем не здоровится. Ты что, малыш, Аллага шөкер, мин и здоровый кеше. Мин бит ярдәмдә үземә дип торырга килмәдем. Дусларга сорарга килдем. Мин, Аллага шөкер, все в порядке. Мин, малыш, безнең күп, безнең эстрадабызның, татарларның күп артистлары хәл начарайды. Потому что күбесе быел юбилейларын үткәрде. Белсәң, малыш, быел сплошной юбилизм. Алла, кемнең кай җире авырта анда? Конечно, күбесе картайды. Объясните, пожалуйста, мне слово «картайды». Не картайды, ә картайды дим мин сиңа. Картайдыны аңламаска, нишләп? Юбилей булгач, кеше бит инде яше өстәлә, карта выросли. Әрсе выросли, и вот кемнең кай җире авырта иде, кемдер бер төрле ни, вот ува это помоги. Слава, а покажите ваш список, кому можно помочь. Әйдә уже фотографиясе күрсәтим. Аллам сиңа, ботарсың берәрсе, болай да көчкә аңлашабыз. Давай вот я фотография. Это вот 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 во-первых, менә шушы хатынга ярдәм итәргә кирәк. Бу безнең халкыбызның иң яраткан җырчысы. Иң яраткан җырчысы. Бу минем үземнең дә якташ, бик якын дус, бик хөрмәттәм мин аны. Бу минем бик якын дус, беләсеңме? Ә, это мой брат. Это мой брат Хания. Какое потрясающее имя! А что оно обозначает? Ансы нигә соң сиңа? Алла кирәкмәгән сорау тик бирә. Ничек котылабыз? Хания обозначает мафия. Шулай котлыйк әле. Бүтәнчә никак. А скажите, пожалуйста, Салават, что же с ней случилось? Какие у нее проблемы? Малыш, соңгы вакыт Хания туры урында егыла башлады. Переведите, пожалуйста, я вас совсем не понимаю. Бусын әйтәм, бусына әзерләнеп килдем. Последнее время ровная земля не выдерживает Ханию. Почему же так происходит, Салават? Соң Объясните. Почему дип, ничек инде почему? Таеп егыла да инде, сузылып ята, җәелеп җыела алмыйча. Мне ведь нужно поставить диагноз. Вы мне конкретнее объясните. Малыш, аңлатып торам бит инде, ха. Тая, менә таеп егы хәзер. Таеп егыла да сузылып ята. Вот он таеп егылса, вот он скользит, падает, тянет ложиться и җәелеп җыела алмыйча, анысы ничек буласың инде, ха. И вот лежит бит инде. Аңлыйсызмы? Җәелгән ул, җыела алмый. Вот лежит, эра пускай лежит. Иртәгә тора ул, все нормально. Аллаһ, ярты гомер үтә. Какой странный у него диагноз. Ну хорошо, Салават, вы знаете, я давно наблюдаю за этой фотографией. Дорогие друзья, мне кажется, что она пользуется шампунем «Лошадиная сила». Дорогие друзья, спонсор нашей программы «Лошадиная сила». Уникальный состав, дорогие друзья. Овес и навоз дают объем для волос. Дуслар, дөрес сөйләми ул. Уже минем рекламаны тыңлагыз. Прическа как Хания хотите? Пожалуйста, секрет. Тукран күкәен башыгызга потерите. Настоящий эффект получите. Ну, дуслар, шушы препаратның бер побочный эффекты бар. Ул чәчне бастыру бастыра, ну хәтерне югалта. Соңгы вакыт Хәниябезнең хәтере әллә ни түгел, ну үзе Аллага шөкер, халык ярата, концертлар куеп йөри. Үзеннән үзен алып килдем әле, күреп китегез. Хәния Фәрхи! Хәерле кич, исәннәрмесез? Хәерле кич, дуслар! Тукран күкәе сатып алдым, Шуның белән мин башымны жудым. Лә-лә-лә-лә-лә-лә-лә-лә. Бер нәрсә дә юк бит хәтердә. Өлгермеш суларын да эчтем. Аның да файдасын күрмәдем. Лә-лә-лә-лә-лә-лә-лә. Бер нәрсә дә юк бит хәтердә, дуслар. Дуслар, күреп торасыз, Хәния хәлләре әйбәт, иллә-иллә дип тик йөри. Вы знаете, дорогие друзья, мы научно доказали, что у каждого человека есть свой двойник. Посмотрите, пожалуйста, на экран. Двойник? Тагын нәрсә уйлап тапты инде бу? Малыш, ты что, тут ни в коем случае шутить нельзя. Валла, мин әйттем моны. Гомер буе шулай әйтермен, әйтермен дип уйламаган. Малыш, бу кешеләр шаярга ярамый. Мара шаярсак, икебез дә тере килеш асалар. Бу бит безнең беренче президентыбыз Минтимер Шәрипов Шәймиев. Бик хөрмәткә лаек кеше. Моның двойнигы нету и не бывает. Кара! Брежневка ошаган икән бит. Минтимер Шәрипович. Ярар, әйдә, дальше. Бу мишәр кызы. Иркә җырлый бу. Это икра. Ага. Ярар, киттек дальше. Бу Радик Юльякшин. Яшь егет. Ага. Киттек дальше. Бу Рамил Шарапов җомга киченә бара. Гомергә Данир Сабиров белән бутадылар. Ул түгел, бу Рамил. Кая? Гөлдания, менә иң гади тыйнак кызыбыз инде. Простая, үзебез авыл кызы. Хәмдүш. Малыш, моның белән аккуратно. Бу любойын бер, бер удар белән аударырга может бу хатын. Иң көчле хатын бу безнең. Ярар. Малыш, Хәмдүн апага да ярдәм итәргә кирәк. Быел Хәмдүн апа җәй көне авылда су коенганда аны ат кигәвен тешләгән. Стоп, стоп! Объясните, пожалуйста, мне слово кигәвен. Анаңны икән, оф Аллам, ха. Эх. Тәрҗемәче белән киләсе калган. Кигәвен это вот муху, знаешь, муху. Знаешь. Так. Вот кигәвен это друг мухи. Но враг лошади. Аңлыйсыңмы? Откусил Хамдуну. Вы знаете, дорогие друзья, а он ведь прав. Она действительно сильная женщина. Про таких, дорогие друзья, говорят. Есть женщины в русских селениях, и коня на скаку остановит, и в горящую избу войдет. Эй, акыллы сүзләр сөйли дә инде. Безнең. Хәмдүнә апа не только коня, атны көтүе белән туктатырга может. Әйтәм бит, ул Хәмдүнә апа бу аңа ни булса да өч көн максимум чирли ул. Өч көн. Кигәвен эшләгәч тә скорый чакырган ул. Алар килеп җиткәнче терелгән инде ул уже. Һаман да шундый көр Хәмдүнә Тимергалиева! Сары гөлле, сары гөлле, сары гөлле үкереп, сары гөлле, сары гөлле, сары гөлле үкереп, сары гөлле, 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 үлеп китәбез торып, сары гөлле, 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 үлеп китәбез торып. Эй, тырлаттайм да, эй, тырлаттайм, эй, тырлаттайм да, эй, тырлаттайм. Әйдәле, әйдәле, наркоз ясайык әле, әйдәле, әйдәле, наркоз ясайык әле. Берәр кирәкмәгән җирне кисеп атайык әле, берәр кирәкмәгән җирне кисеп атайык әле. Эй, тырлаттайм да, эй, тырлаттайм, эй, тырлаттайм да, эй, тырлаттайм. Ой, авыртканымдайым да, ой, авыртканымдайым. Бу Малышевада нәрсә генә юк. Үземә хатын таптым бит әле. Ләйсәннең яшь чагы, копия. Ай, малай. Салават, вы знаете, я все ищу, ищу этот манекен. Оказывается, вы его утащили. Нет, она сама пошла. Сын, давай. Это... Ну хорошо, Салават, в таком случае расскажите, пожалуйста, нам о милых созданиях, о женщинах. Малыш, бу минем единственный минус. Хатын-кыз дигәндә үләм мин. Үләм, хатын-кызлар бик яратам. Бик яратам хатын-кызлар, малыш. А, я Салават, на женщин слабоват. Слабоват, значит. У вас что, патроны холостые? Алла. Яратам дип, наоборот, заряженный. А то я на вас смотрю, и вы меня глазами таки раздеваете. Эй, кирәгең бар и. Слава, у меня к вам вопросы, ответьте, пожалуйста, на них. Дорогие друзья, какой орган человека способен увеличиваться в объемах до 6 раз? Дорогие друзья, вы можете продемонстрировать это друг на друге. Смелее покажите, не стесняйтесь. Юк. Зураерга тиеш дим ул. Во-первых, малыш, мин бу иң сөймәгән әйбер. Халыкны алдасалар. Алдама, пожалуйста, халыкны. Мин врач булмыйча да беләм, что кешедә алты тапкыр зурая торган әйбер юк. Алдама халыкны. Не надо. Что-что, простите? Алда... Ә, ты врешь. А давайте покажем это на манекене. Посмотрите, пожалуйста, дорогие друзья. Это зрачок глаза. Юдылса дөрес әйтә бу бугай. Кара, минем бабай гел әйтә, әбиең котырганда күзе алты тапкыр акая дип. Ярар. Слава, Твоя покажите, пожалуйста, нам на манекене, где находится сердце женщины. Бу мине гел дурак дип беләмсең? Хатын-кызның йөрәге юк аның. Шаяртам, шаяртам, кызлар, үпкәли күрмәгез. Мин гел әйтә торган сүз, концертларымда да әйтәм. Акыллы бер философ әйткән бит, егетләр, сезгә дәшәм, колагыгызга киртләп куегыз. Хатын-кызның йөрәге белән уйнарга ярамый. Йөрәк ул берәү генә. Күкрәкләре белән уйнагыз, алар икәү дип әйткән ди. Скажите, пожалуйста, Салават, с чем вы ассоциируете женщин? Әллә нәрсә диде. Нәрсә соң ассоциируете? Главное югалып калмаска, ха. Ассос... Да, я ас. Я очень люблю сортировать женщин. Ха, ассоциируйте. Бу кемгә ошатасың дип. Малыш, мин болай дим. Хатын-кыз яхшы булсын өчен, хатын-кыз ир кешегә ошар өчен яхшы машина кебек булырга тиеш. Ир кеше нәрсә йөртә? Машина йөртә. Шулай бит? Шуңа күрә хатын-кыз шундый булырга. Менә мин үзем автогонщик. Шуңа күрә минем өчен хатын булырга тиеш. Ни битый, ни крашеный, ни перевертыш. И хотя бы без пробега по России. Ну, в таком случае, Салават, нам поподробнее объясните все это на манекене. Покажите нам. Ой, Аллах. Как оно? Вот главное, чтоб передний, задний бампер үз урынында булырга тиеш. Шумоизоляция. Хаты кызы яхшы булырга тиеш, юк барга газовать итеп йөрмәсен. Фары, чтоб хорошо регулировались. Самый главный, малыш, чтоб глушитель не подкачивал. Ну хорошо, Салават, в этом во всем мы с вами разобрались. Скажите, пожалуйста, еще какие-то проблемы остались? Давай, проблемы вот только у Навката остались. Нәфкать дигән дустым бар минем, бик якын, менә, вот, пожалуйста. Менә аның бер көлгәне юк, менә шуны бер елмайдырасы килә. А бер көлгәне, аның даже эте үзенә ошаган. Двойнигыма этен күрсәтегез әле, менә. Мин уйлыйм моны, шәйме? Нәфкать җырлаганда биесә, наверное, елмаер дип. Шуны бер елмайган күрәсе килә. Так что, әйдә, Нәфкатьне селкетергә кирәк аны. Так, так, объясните, пожалуйста, мне слово селкетергә. Ушатать надо его. Вы знаете, дорогие друзья, вы не беспокойтесь, ему дали совершенно уникальный препарат, дорогие друзья, навкатосалькотезин. Он у нас теперь превратился в татарского Майкла Джексона. Вы в этом сейчас сами убедитесь. Неужели Нәфкать Майкл Джексон кебек кылана башлаган? Ышанмыйм. Шаба-шаба гомер атты, Таеп булмый шул аны. Бала чаклар, үсмер чаклар, Күп дулатты шул аны. Гомер атты, иярсез лә, Гомер атты, йөгәнсез. Андый атның ниндилеген Сез үзегез беләсез. Гомер атты, иярсез лә, Гомер атты, йөгәнсез. Андый атның ниндилеген Сез үзегез беләсез. Ну, дорогие друзья, с этим пациентом мы разобрались, мы его ушатали. Салават, наше эфирное время уже подходит к концу. Мы все разбираем, разбираем проблемы ваших друзей. А давайте поговорим о вас. Какие у вас проблемы? Расскажите нам, поделитесь. Малыш, минем иногда имя аякның эче поша. Аны аңлатып та бу. Менә консультацияны тотына, поша башлый, а кая куерга белмисе. Хоть салкын суга тык, хоть әллә кая тык. Бер нәрсә менә ана шуннан китереп бирә башка. Баш сызлый, колак чыңлый, йөрәк тибә. Наверное, 100 грамм көтә. Аны, и вот Салават, переведите, пожалуйста. Аллаһка шөкер, малыш, у меня все нормально. Ну, раз все нормально, дорогие друзья, наша передача заканчивается. Нам с вами было хорошо, пусть и вам будет жить здорово. Төркемебезнең яңа артист кызы, актриса Рамиля Хасанова. Зур рәхмәт, дуслар. Ярар.